Бүген республикада 60 меңнән артык үз мәшгуль теркәлгән. Саба районында шуларның 522 исәпләнә. Шушы көннәрдә алар белән Саба муниципаль районы башлыгы Рәис Миннеханов очрашты. Төп максат үз-үзенә эшләүчеләрне салым инспекциясында теркәлү, түләү тәртипләре белән таныштыру, пенсия хокуклары хакында белешмә бирү иде. Моның өчен үз мәшгульләр каршында әлеге оешма вәкилләре чыгышлары тыңланды. Теркәлмәгән үз мәшгульләрне 2019 елда штрафка тарту булмаячак. Салым хезмәте хәзергә шундый тәгълимат бирә, әмма 2020 елдан штраф санкцияләре кулланыла башлаячак. Салым инспекциясе җитәкчесе Айрат Шафиков шулай дип белдерде. Шулай ук керем турында вакытында хәбәр итмәгән яки хәбәр итү тәртибен бузган өчен керемнең 20% күләмендә, бу кабатланса 100%-на кадәр күләмендә штраф салыначак. Үз мәшгульләргә пенсия фондына түләү ирекле, әмма кертем түләнмәсә, хезмәт стажы булып теркәлми ди районның пенсия фонды җитәкчесе Фәридә Якупова. Түләгән чиракта исә киләчәктә пенсия рәсмиләштерү мөмкин булачак. Очрашуда үз мәшгуль булып теркәлгән гражданнар белгечләргә үзләрен борчыган сораулар белән дә мөрәҗәгать итте.